дөнья студиясендә тарих фәннәре кандидаты Тәэминә Әхмәт кызы Биктимерова. Тәэминә ханым Бөтендөнья татар конгрессы оешып киткәндә моннан 25 ел элек үзенең күп көчен куйган шәхесләребезнең берсе. Һәм ул Бөтендөнья татар конгрессы аппаратында биш ел хезмәт куеп, татар дөньясын аркылы буйга йөргән, татарлар белән танышкан шәхесләребезнең берсе дә. Һәм алар турында язып, безнең укучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга җиткереп торучы да. Тәэминә Әхмәтовна, менә Бөтендөнья татар конгрессы эшчәнлегенә нинди бәя бирер идегез? Бөтендөнья татар конгрессының бүгенге эшчәнлегенә сокланып, кызыгып һәм бераз гына көнләшеп карыйм. Чөнки 1992 елның 19 июнендә беренче чакырылыш Бөтендөнья татар конгрессының беренче утырышы булды. Аннан соң 20 июньдә секцияләр булды. Мин анда татар хатын-кызлары секциясендә бергә катнашу һәм чыгыш ясау бәхетенә ирешкән идем. Шуннан соң мине чакырдылар. Менә шушы башкарма комитетның бүлек җитәкчесе итеп чакырдылар һәм Ак калфак эшен дә алып барырга кушылган иде. Без менә бу башлангыч чор иде. Ярый әле безгә кадәр иҗтимагый үзәк оештырылган иде күп урыннарда. Аннан соң инде шушы иҗтимагый үзәкнең җитәкчесе Рәшит Ягъфәров та безнең белән бергә эшләргә килде. Без эшли башладык. Фонд директоры Лилия Нарбикова, секретаре булып Рәйхана Сибгатуллина, аннан соң Илдар Мингәрәев, Люция Гыймадиева, мин Шулай бергә эшли башладык. Аннан соң бухгалтерлар бар инде, башта Венера Кабировна, аннан соң Наҗия Салаватовна. Менә бу бердәм коллектив әллә ничек бер матур итеп эшли башладык без. Командировкалар күп иде ул вакытта да, чөнки һәрбер җирдә конгрессның урыннардагы оешмаларын эшләргә, алар белән элемтәләр урнаштырырга, аннан соң татарның күренекле зыялыларын, галимнәрен бергә берләштерергә, татарның инде эшмәкәрләре ул вакытта дөньяга күренә башлаган иде, аларны да бөтенесен барлап, чит илләрдә белән хәтта элемтәләр урнаштырырга кирәк булды һәм шушы эшне башладык без. Командировкаларга җөргән вакытта акчабыз юклыктан интегәдер иек. Зур бүләкләр алып бара алмадык. Мин хәтта менә күптән түгел генә искә алдым. Иваново шәһәренә губернатор янына барган вакытта 14 сумлык курай алып бардым бүләккә. Ничек ул минем Кире бирмәде икән дип, хәзергә кадәр үкен. Аптырап-аптырап карыйм шуны, ничек кире биреп чыгармады икән ул дип. Зурлап кабул итте, шундый матур итеп сөйләште. Һәм Ивановода эшләүче татарларның күбесенең фамилияләрен әйтеп, аларның кирәк булса мин аларны сезгә чакырам, менә оештырыгыз, татарларның менә кичәсен оештырыгыз дип, шушы кадәр эшлекле ярдәм күрсәтте бу кеше. Аннан соң Иркутскига баргач та шундый хәл. Иркутскида бездә татарлар юк дип әйткән ие, ә үзенең кабинетында ук эшләүче татарны, Эх, менә мин бу кешене онытканмын әле, сез аның белән танышыгыз әле, дип. Аннан соң ул, хәзер фамилиясен хәтеремдә юк, безгә менә шулай Иркутскидагы татарларны да, безнең монда бит инде татарлар күп дип, менә җылы җылы итеп кабул итәләр. Рәхмәт яусын ул губернаторга. Хәзер инде күбесе эшләми дә торганнардыр. Ә бүген, бүген бит масштаблы эшләр. Бүген нинди форумнар оештырмыйсыз. Карагыз әле, дин эшле, дин эшлекләренең форумнары оештырылды, яшьләр форумнары оештырылды. Хатын-кызның гөрләп бара Ак калфак оешмасы. Ел, ел саен ук булмаса да бик еш үткәрелә бу форумнар, үткәрелмичә дә тормый. Һәм менә шушы конгресска килсән, конгрессның һәрвакытта да эше җанланып тора. Аннан соң рәхмәт яусын, хәтта бит Халкым минем газетасы чыга. Ләйсәнә Садретдинованың карагыз әле, нинди матур тапшырулары. Бөтен дөньяга шушы татарны таба, шуларны дөньяга чыгара һәм иң матурларын шушы, иң эшлеклеләрен, иң затлыларын чыгарып торасыз бит шушы газетага да, аннан соң менә шушы телевидение тапшыруларына да. Мин моңа бик сөенәм. Аллага шөкер, татарларның күпмесе белән таныштырдыгыз, күпмесенең эшләре турында әйттегез. Аннан соң бит инде моның бит үзенә күрә яңадан кайтавазы, кайтавазы да бар. Алар бит куана, ул телевидениегә чыгуны ул зур кешеләр бәхет шикелле итеп санап куя бит инде телевидениедән. Ничек итеп их, ихластан ярдәм итәргә тырышалар. Бәйрәмнәрен дә оештыралар шул без сез килгән вакытта инде. Аннан соң Алланың биргәненә шөкер, татарның бер-берсенә, безне Татарстан онытмый. Без Татарстанга кирәк икән әле. Менә мин хәзерге конгресска нәрсә дип әйтер идем. Конгресста эшләүчеләргә бик зур рәхмәт әйтәм. Һәм шул ук вакытта менә урыннардагы шушы бәйләнешләр тагын да киңрәк төс алсыннар ие. Аларда аларның эшләре турында мәгълүматлар әле күбрәк тә чыгып торсын ие. Һәм үзебезнең нинди асылзат кешеләребезнең барлыгын. Белсеннәр иде бу кешеләр һәм татар яшьләренә, безнең киләчәк буынга, безнең киләчәгебезгә алар менә шушы татарның бөеклеген, аның мәгърифәтле халык булуын, аның үткәндәге матур тарихы барлыгын әйтеп, аңлатып, белгертеп торсыннар ие. Бу эшләр башланды, Аллага шөкер, бу эшләр сөендерә. Һәм менә шушы эштә мин яңадан Бөтендөнья татар конгрессына уңышлар теләр идем. Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәм булсын.